Хәлифә! Булды бугай бу. Менә рәсемдә дә нәкъ шулай ясалган. Ха-ха-ха. Эх, баба! Менә бит. Монда бер агач төбе, монда икенчесе. Монда Ленин утыра, ә менә монысына куеп яза. Язу өстәле, ягъни мәсәлән. Әй, һо! Салат. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Эх, рәхәт монда! Кара әле. Хәнифә, йоклавын да шушында йоклар микән ул? Кем белгән инде, Нургазиз абый, кем Юк, белгән? Мәйтәм, электр таптырырга кирәк булыр дип кенә әйтүем инде. Караңгыда утырмас бит. Ленинның да лампасы булгандыр. Нургазиз абый. Ә, Рәхмәт инде сиңа. Нәрсә өчен? Бик рәхмәт. Ярый, бар инде. Тукта әле, без бит күршеләр бит Ярый, инде бар, кайт без. инде, кайт. Ул малай минем үземә дә бик ошый, Ярый, бар, тәртипле. Кайт, кайт. Нургазиз бабай дип кенә тора. Тәртиплесен. Башкалар күрмиләр дә, бәреп китәләр. Эй, Нургазиз абый, тәртиплесен, тәртипле. Менә бит нишләп китте әле. Терелә ул, терелә, бер дә борчылма. Күп укыганны кол. Күп укыганга күрә аның башына бәргән. Бит кирәгеннән артык күп уку да начар бит ул. Хәнифә сеңел. Ә сеңел, әнә бит Ленин да укыган да укыган, укыган да укыган, соңыннан башына кан сауган. Менә синең улыңны да укуын туктатып торырга кирәк булыр дип уйлыйм. Нургайз абый, Ау. кил әле. Нәрсә булды? Ничек туктатасың? Ленинның бөтен язган китапларын җыйган бит ул, укый да яза, укый да яза. Хәерлегә генә була күрсен. Шулай дисеңме? Хәерлегә генә Шулай була күрсен инде. дисеңме? Бәлки укый-укый Ленин кебегрәк кеше Юк, булыр кирәкми, икән. кирәкми, Нургайз абый, Ә кирәкми. бәлки аны да уздырып җибәрер. Эй, ой. Шул кадәр атасы акыллы иде бит әле. Алла, Алла. Ай, менә син колхозны алдагы итте инде ул. Ай. Ул да китте председательлектән, колхоз да таркалды. Хәзер бөтен нәрсә таркала инде, Нургайз абый, бар инде, Бәлки кайт менә инде. вил кебекләр җыяр иде. Кайт инде, бар, Ярый, кайт, хәзер кайт, ярый, тукта. бар. А, Кара әле. Рәхмәт. Торна авылында бер кыз бала акылдан шашкан булган. Авыл буенча шыр ялангач йөргән ди. Ә хәл төрелгән икән беләсеңме? Кияүгә чыгарга җыена ди. Әнә шулай. Синең улың бит ул акылдан шашмаган. Ул бит бераз тиген иткән генә, җиңеләйгән, әзрәк кенә инде. Төрелә ул, Алла бирсә төрелә. Эх, Казанга укырга китеп яңылышты. Казанда бит анда бер нормальный кеше юк. Менә авылга кайтса, бер-ике ай дигәндә кеше булачак ул, Алла бирсә. Аннан соң бит элек-электән хәлифә күп укыган, күп белгән кешене яратмаганнар. Әйе, хәтта үтергәннәр. Фактически бит Ленинны үтергәннәр. Сталин башына җиткән аның. Миннән өстен булмасын дип, әй Ходай. Нургазиз абый. Ау, ау. Син бит үзең дә бик күп укыйсың. Эй, Алла, ле, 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 нәрсә инде ул минем уку? Эй, ай, минем уку. Нәрсә инде ул минем уку? Мин бит теге үземә ошаганнарны гына укыйм. Аннан соң бит мин ни, баш өчен укымыйм. Мин беләсеңме, мин мин акыл өчен укыйм. Менә аның беләсеңме, бит ә бит күп укырга ярамый. Менә баш бит ул бик бәләкәй, аңа бик күп нәрсә сыймый. Аның аның беләсеңме, тамырлары бик нечкә. Әгәр дә күп укый башласаң, ул түзә алмый, шартлый, пух итә. Ә менә, ә менә ул менә үзең өчен укысаң, әй бит. Ул менә бөтен дөнья китабын укысаң да сыйдыра. Шуңа күрә күбрәк әкият укырга кирәк. Әни ба, әкиятне аны кешеләр ә, күңел өчен язганнар. Ә, дишә бит аны. Ай. Ә. Нургайз абый. Нәрсә бу? Башта исәнләш ким аны, энем. Нихәл? Яхшы бик, Аллага шөкер. Әй, нишлисең? Нургайз абый. Ага, әйе. Нәрсә? Нәрсә бу? Вилнеке бу, вилнеке. Беләсең, син Владимир Ильич Ленин дигән кешене беләсеңме? Беләсеңме? Аның теге ул теге вакытта революциядән качып, Разлив дигән җирдә шалашта утырган. Һәм шунда ул ничек итеп революция язу турында китап язган. Беләсеңме шуны? Е, Ничек? Шуннан. Шуннан шул. Шуннан революция булган ие. Кит аннан. Булган, ә менә синең энекәшең бил дә, менә шушылай шалаш төзеп, шунда китап язырга тели. Күр, күр, күр. Сүтеп ташлагыз. Ниш? Нургайз абый. Бик җиңел генә. Хәзер үк! Ай, Аллам. Юк, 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 юк. Күр әле моны. Кара, әй, әй, әй. Нишлисең? Нишлисең син, әй? Кара, Аның әй. Ленин кебек буласы килә, Ленин булып уйнай. Уйнасан. Җүләр сүзенә карасаң, кем буласы килмәс. Ну, кеше көлдермәгез инде. Болай да бөтен бала-чага сезнең капка төбендә. Сезнең капка төбендә димә, безнең капка төбендә диген син әй. Син үзең коттеджда яшәгәч тә бит, бу синең нигезең, туган нигез. Син күп белмә, картлач. Син кытыртып йөрисең. Син әллә нәрсәләр уйлап чыгарасың. Әкият ука. Кем, кем? Юк, Син! юк, юк, сөйлисәм. Синең атаң бер вакытта да менә мондый кирәкмәгән нәрсәләр турында сөйләми иде. Әй, менә бит ярый кара, менә килеп кара, күр менә. Менә бит. Менә ул әйтте, менә. Менә монда менә шалаш, менә монда, менә монда. Менә бер агач төбе, монда икенчесе, монда Ленин утыра, монда менә күрдеңме? Менә шушына охшатып яса диде. Вил. Менә монда менә кагылма! Карале, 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 ничек ул, э? Улым. Ну, яткан ди Ленин кушта. Улым, туктале. Ну, сезнең ише ахмакларны шандырыр өчен язалар да. Улым, ярар, ярар. Чит илләрдә гулять итеп кенә Эй, йөргән ул. Алла, эй, Алла. Сезнең ише ахмаклар аның ялганына ияреп яшәдегез дә. А, яшәдек. Рәтле пенсия дә ала алмыйсыз. Ары безгә җиткән, булганы җиткән. Без синең шикелле, безнең нәфсләребез алай зур түгел. Без сугышта да булдык, сугыштык та, фашистны да җиңдек. Ә син үзеңнең бер туган энекәшеңнән шушы куышны күпсенәсең. Улым, яшәп карасын әле шушында. Яшәсен инде. Беләсең бит инде бала чакларның башына бер уй кердеме чыгарып Улым, булмый бит. алай Нишлим итмә, соң әйдә. инде? Үзем дә аптыраганнан бит инде, улым, Булды аптыраганнан инде, бит. булды инде, булды. Нишләтим? Җебемә инде, җебемә. Нишләтим инде мин аны хәзер, Ну, улым, алып нишләтим? кайтмаска иде. Нишләтим инде? Психлар больницасында андыйларның урыны, анда врачлар. Син нәрсә? Нәрсә? Акылдан шашмаган шул җүләрләр йортында яткырырга. Үзеңә читен бит. Түзәсең инде, түзәсең. Ул да бит минем өчен бала менә синең кебек үк. Эй, Төпчек дип инде. 15 яшькә хәтта тезендә утыртты. Нормальный кешеләр 45 яшьтә бала тапмыйлар. инде. Надан син томана, беләсеңме кименем, томана. Син диктор, өең бармы? Бар, Аллага шөкер, бар. Өеңдә генә утыр. Утырамын. Тукта, нишлисең син? Гомере буе керешеп яшәгән күрше абыеңа. Вил дә аның әкиятләрен тыңлап шулай булды. Ярар, Сиңа да булган, сөйли идем, тыңламый идең. булган, булган, ярар, булган, Бик кирәге бар. ярар. Ey Allah. Булган. Ey! Нәрсә Улым, улым, ким? Сүзем шул. Сүтеп ташлагыз бу карга оясын. Итәсең? Ай, Ходаем! Эй, Аллам! Ай, Ходаем! Е, Нихәл, нигә исәнләшмисең? Мин сезнең белән исәнләшергә теләмим, чөнки сез карак, сез кеше талаучы. Ә син кем? Ә сез минем белән син дип сөйләшмәгез. Сезгә кешеләр арасында яшәргә ярамый, сез бүреләр янында яшәргә тиеш. Улым, алай дип әйтмә, ул синең бертуган абыең. Мин Ленинның 15 томын тапмадым. Урладың? Ә? Урлап саттың. Сез бит урлап сатучылар. Сез бөтен илебезне талап, урлап саттыгыз. Әнкәй, мин киттем. Качып китә алмассыз. Вакыт җиле сезне качкан җирләрегездән җилдерер. Улым, тынычлан, улым, тынычлан, зинһар өчен тынычлан, ул синең абыең, синең кебек үк минем улым, зинһар өчен тынычлан, улым, Әнкәй, тынычлан. ул тынычлан. синең улың түгел. Ул бит бирән. Ул бит явыз, ул бит карак, ләкин әнкәй, илебезне без андыйлардан чистартачакбыз. Алар бит менә үз корсакларын тутыру өчен генә яшәүчеләр. Аларга бит менә менә кеше. Менә кеше кирәк түгел. Чөнки алар җанварлар. Әнкәй, илдә хәерчелек, халык эчә, наркомания, спид. Халык кырыла. Аларның уенда ул юк, чөнки алар явыз, алар карак. Нәрсә булды, улым? Нәрсә булды? Ә? Җырлыйлар. Кая? Улым, ишетелми кебек бит, улым. Җырлыйлар. Ишетелми бит. Юк бит. Улым! Кара әле менә бу син теләгәнчә булганмы? Улым, Әйе, әйбәтме? мин канәгать. Рәхмәт. Нәрсә булды, улым? Нәрсә булды, улым? Нәрсә булды? Ә? Пальто, пальто. Пальто, пальто, пальто. Хәзер, улым, хәзер. Әтисенең пальтосы. Ансы нигәсең? Көн кызу бит, улым. Әнкәй, картина. Менә, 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 менә. Әнкәй, кара. Ленин иңендә пальто. Мин язганда пальто минем иңемдә булырга. Ярар, улым, хәзер, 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 хәзер. Китапны гына бир. Бир инде, хәзер, улым. Югалта күрмә. Хәзер, улым, хәзер. Кара әле. Вил улым, син монда кунарсың да микән? Ленин кайтып китеп йөрмәгән. Эй, шулай, шулай, эй, юләр мине. Әлбәт. Мен дә электр тартырга кирәк булыр дип әйтеп әйтүем иде. Разливта электр булганмы? Карачы, Кирәкми, ә? Эй, юләр, юләр мине. Чынлап та каян булсын иде. Эй, Кара әле, улым, менә мондый китапларны 55 дип әйттеңме әле, улым? 55. Иде. Кара син, улым, кара әле, син шуларның барысын да укып чыктыңмы? Икешәр тапкыр. Кайберәүләрнең өчәр, дүртәр тапкыр. Әстәгъфирулла. Ә, үзең ничәне язарга җыенасың инде, улым? Үземнең хаклыгымны, дөреслегемне аңлатыр өчен ничә том кирәк булса шул кадәр язармын инде. Син гел шулай дисең, шулай дисең. Һәм дөрес әйтәсең. Әйе, дөрес бит ул синеке минеке була алмый бит инде, улай бит. Ул бит Аллаһ Тәгалә шикелле. Әйе, ул теге бу синең Алла, минем Алла була алмый. Аллаһ Тәгалә берәү. Шулай бит. Ялгышасыз, ялгышасыз. Һәр кешенең үзенә генә хас булган яшәү принцибы, фикерләү үзенчәлеге, үз дөреслеге була, була, була. Ничек ул? Була. Да, була. Әлбәттә. Әгәр дә ул сыйфатлар бөтен кешеләргә дә уртак булса, дөнья йөзендә искиткеч гармония пәйда булыр иде. Ни кызганыч, шул сыйфатлар алар антагонистик булалар. Һәр кеше үз дөреслеген генә абсолют хакыйкать дип саный, башкаларның дөреслеген алар танырга теләми. Менә шуннан гармония югала. Көрәш башлана. Берәүләр өчен үзенчә фикер йөртүчеләр яки дошман, яки надан, яки дивана. Әйе, шулай ул. Шулай, шулай, шулай. Аңлыйсызмы? Аңлыйм. Һа? Аңлыйм, улым. Ничек? Менә әкиятләрдә дә шулай бит. Менә үги ана, шуңа күрә үги кызны яратмый. Үги ана үзенчә яши, үги кыз үзенчә. Шуңа әгәр алар бер төсле уйнасалар, беләсеңме ничек матур яшәрләр иде бит. Нургазиз бабай, Әйе. вот. Владимир Ильич Ленин менә шул гармонияне эзләгән бит. Ә шулаймыни? Әй, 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 шул дигән әйтүче миңа менә бу дигән гармония дигән сүзне бик аңлап бетермим. Нәрсәсе ул, улым? Нургазиз бабай, Әй, әй, әй. бөтен нәрсәнең берсе белән берсе җайлашканлыгы, килешкәнлеге. Әнә җүләр мине, җүләр дурак. Әллә ятты егет. Бу бит безнең гармун шикелле, татар гармуны шикелле бит. Аннан да шулай бит бер көй артыннан икенчесе китә, бер тын артыннан икенчесе башлана, бер тавышка кушылып шуңа охшаш тагы бер тавыш килә. Бит инде сандугач сайраганга ала карга кушылып сайрый алмый бит. инде. Шулай бит инде ул, дөрес. Нәрсә булып? Гений. Син, син даһи күрше бабай. Ансы бездә әзрәк кенә бар инде ул бар. Тик менә сине менә шушы карчык кына аңламый шуны. Ах, егет. Нәрсә, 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 нәрсә? Нәрсә булды тагын? Йөрмә, бар кайтып китәм мин хәзер. Тагын шушында. Нәрсә, кая булыйм мин тагын, кая? Йөрмә кешегә мишәйт итеп. Кем мишәйтте? Кем мишәйтте? Исәнме? Вәли улым. Әй, әй, сезгә күпме әйтергә була, ә мин сезгә Вәли түгел, аңлыйсызмы? Мин Мин, бит, мин әйдерәк. мин Вил. На. Аңлыйсызмы? Вил. Владимир Ильич Ленин. Ба, ба. Ну, Ленинны беләсездер бит. Каян белсен инде улар? Һай, хәтта белә. Белмәскә. Мин бит революциянең 10 еллыгы көнне туган бала. Шулай туган, шулай, шулай туган. Әле ничә ел коммунист булып тордым. Торды, торды, Әйе, торды, торды, торды. Кәнсәләргә җыеп укыталар да иде. Менә бу бабаң гына йөрмәде. Күрәле нәрсә? Нәрсә сөйлисең? Әкиятне мин өйдә ятып та укыйм дия. Менә шушылар таратты ул СССРны. Кем? Нәрсә сөйли ул, әй, карале. Әйдә. Әйдә, чык, чык, чык. Чык, чык, чык. Каз бәбкәләренә кычыткан турыйсың ба. Өлгерербез, өлгерербез, өлгерербез. Чык. Алла бирсә, я. Менә бит ул, менә. Нәрсә? Әйдә, чык диләр сиңа. Кая чыгарга? Ни, кая чыгарга дим мин. Ни дисең? Сау булып тор, Вәли улым. Мин сез Вәли түгел ул, менә син аннан. Бу беләсеңме? Вил, В И Л. Аңладыңмы инде, юкмы? Өйрәтмә. Нәрсә өйрәтмә? Беләм. Беләсең, бик күп беләсең. Ана тала. Ана тала. Гомер буе күршедә яшәп, исемен әйтергә өйрәнә алмадым. Ярый, ярый, ярый инде, ярый. Сезнеңчә булсын. Вил, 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 вил инде. Вил түгел. Вил, вил, вил. Вил. Нәрсә, шушыны ясадыгызмыни көне буена? Кара син аны көне буена. Кирәк инде, кирәк, кирәк. Кирәк, кирәк. Алма өлгерә. Бала чагадан сакламасаң, сындырып бетерерләр агачыңны. Алма саклар өчен түгел ул. Улыбыз шунда утырып, Вил улым шунда утырып язачак, укыячак, беләсеңме син шуны? Алма саклар өчен түгел. Үзең коммунист, үзең разливның нәрсә икәнен дә белмисең. Өйрәтмә. Бөтенесен дә белергә мин бит синең шикелле көне төне өйдә әкият укып ятмадым. Топылды. Әйдә, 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 әйдә. Әйдә. Кара инде син моны. Лилин, Лилин. Соң, җаным, Лилин булса да, Лилин булмаса да, шул авыл кешесенә абзар асты да сыер асты инде аның. Алай булмаячак, кешеләр азат булачак. Ленинның бөек эшен без дәвам итәчәкбез. Менә Ай, ай, ай. Нишләсең, нишләсең? укыгыз. Ука, ука, ука. Нәрсә яза Ленин? Рабочий крестьян, революция вперед. Ка. Бер адым алга, ике адым артка. Ну, нәрсәне аңлата? Ну, Укыганыгыз бар бит инде ул хезмәтне. Биш класс инде минем. Биш. Биш класс әле ул. Алайса тыңлагыз. Владимир Ильич Ульянов, Ленин. Бер адым алга! Ой, ой, ой. Ике адым артка дип аталган менә шушы хезмәтендә большевиклар партиясенең тактик һәм стратегик бурычларын билгели. Үз заманында бу хезмәт архи актуаль булган. Ләкин бүген безгә бүтән юл белән барырга кирәк. Ва, ва. Ике адым алга! Икене генә! Бер адым артка! Бер А! генә адым артка. Менә бусы нәрсәне аңлата? А! А! Алга! Бары тик алга гына. Ләкин чигенеп алмыйча да ярамый. Туктап бит. Бераз уйланырга кирәк. Я менә ничек аңладым инде хәзер, әй. А? Аңламаска теге уйланырга ди. Менә син үзең уйланасыңмы соң? Нәрсәне? Иртән иртүк чыгып киткән идең. Гамеңдә дә юк. Соң менә бит, менә бит без нәрсә эшләдек Тукта, бит. тукта. Гам дигәннән, улым, гәүдәсен мавзолейдан алдыралар дип сөйләнәләр. А, мин дә ишеттем ансы. Әйе. Проблема гәүдәдә түгел. Проблема акылда. Шулай, шулай, шулай. Аны бит алдың, ыргыттың. Булмый. Булмый. Шулай, шулай була. шулай. Ленинның бөек эшен А, без дәвам Юк, итәчәкбез. бездән булмас ул. Без- Була! Була! Бөтен дөнья пролетарийлары берләшегез дигән лозунг яңача яңгыраячак. Туктале, туктале, улым, теге пролетар дигәннән. Пролетар дигән ул теге ни бит инде ул хәер, хәерче халык бит инде, шуны аңлата бит инде, шулай бит инде әйбәт. Улым, бер ул менә бөтен хәерче халык, бөтен ярлы халык бергә җыелып, нәрсә генә кыралар икән, әй. Ленин монда әзрәк кенә яңылышмады микән, улым? Юк, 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 улым, юк, юк. Мин бер китапта, бик иске бер китапта укыган идем әйбәт. Ком җыелып, баш булмас, кол җыелып, баш булмас. Шулай бит, улым. Тукта әле, тукта, әй, сиңа әйтәм. Дөрес бит, дөрес. Тоз, тозга язмаганны сөйлисең. Ана олигархлар җыелса күрсәтеләр үзеңә комыңны. Әйдә чык диләр, чык диләр сиңа. Бар, бар. Чык, әйләндермә башын. Бар әле, бар Күреп әле, торасың ич, болай да әйләнгән баш инде. Бар әле, Ярар. бар әле, бар дип, чык. Сау булып тор теге. Кая? Кем? Әй, Би, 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 би. үә, теге улым. Эх, башсыз, а. Менә шушының белән 57 ел гомеремне әрәм иттем инде, улым. Юк, юк, Нургазиз бабай, без Да, да. бүтән юл белән китәрбез. Әнә! Ишетәсезме? Нәрсә? Кая, нәрсә? Җырлыйлар. Юк ич. Кара әле, улым, мин чыгыйм әле, ярыймы? Юк. Мин чык, әбиең үпкәләр, аның шундый бик начар гадәте бар, үпкәли торган. Син, мин керәмен әле, керәмен. Мин синең бөтен язганнарыңны син миңа укырсың, ярыймы? Сез Булдымы? керегез, яме. Я керәм, керәм. Нургазиз бабай, сез керегез. Керәм, улым. Мин сезне бик, бик хөрмәт итәм. Керәм, улым, керәм. Керегез, яме. Керәм, улым, керәм, Алла бирсә. Нургазиз бабай, керегез. Нургазиз бабай. Ну, ә, аның бәхетле булырга хакы юкмы соң, ә? Ни өчен илебезгә, халкыбызга бөтен көчләрен биреп яшәүчеләр һаман интегергә, һаман интегергә тиеш. Ә илне талаучылар һаман баерга. Юк, юк, кешелек дөньясы болай яши алмый. Безнең архи бурычыбыз һәртөрле гаделсезлектән коткару. Бу изге эшкә бөек акыл иясе Владимир Ильич Ленин. Сез алынгансыз. Ләкин Владимир Ильич, сезнең изге эшегезне дәвам иттерүчеләр табылмады. Власть башына наданнар, деспотлар, тираннар килде. Кем? Аларны, аларны демократия күзлеген кигән авантюристлар алыштырганнар. Кем? Халык? Владимир Ильич, халык һаман да хәерче. Сезне алдаганнар, Владимир Ильич. Кемне? Мине? Юк, юк. Мине алдый алмаслар. Мин Россияне коррупциядән коткару законын ачтым. Ха? Ай, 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 ай. Сез яңа ирекле заманда яшәүче буын! Ну, сез, сез куркасыз, ә? Сезне бит тудырганда ук куркытып тудырганнар. Килегез, килегез! Это есть наш последний и решительный бой. С интернационалом воспрянет род людской. Димә, әнкәй, әнкәй, әнкәй димә аларга. Алар 21 гасырны бәхетле итәчәк буын. Ашыйсың килгәндер, әйдә өйгә кереп ашап Кешенең гомере әнкәй ашап һәм ашарга эзләп үтә. Улым, аш йөреп тә булмый бит инде. Әйдә төш әле. Кеше әнкәй күп ашаган саен ач була, күп ашаган саен комсызлана. Әй, төш инде, төш. Әү. Безнең белән барсын әле! Нинди вил булса вил абый диген. Вил абый безнең белән барсын әле! Кая барырга җыенасыз? Кәҗә тавына! Бармый ул, бармый. Ашамаган әле, ул ашамаган. Төшмә. Мин улым, төшмә. барам. Төшмә, улым. Сабыйлар гына, улым. Сабыйлар гына бит әле алар. Төшмә инде, улым. Сабыйлар? Төшмә. Әйдә. Миңа әнкәй олылар белән кызык түгел. Олылар бит изелә-изелә аңгырайганнар. Ә болар, болар бит әле сафлар. Боларны бирәннәр кулына тапшырырга ярамый. Сабыйлар гына бит. Киттек, яшь дусларым! Улым, Это есть улым, наш улым, последний и решительный бой. С интернационалом Зинһар, воспрянет. барма инде. Әйдәгез! Исәнмесез, Хәнифә апа. Айсылу, исәнме Айсылу. Кая барышың болай? Ерак чишмәгә суга барып кайтам әле. Ярый, ярый, бик Аның ташы утырмый. Бик әйбәт, бик әйбәт. Бик әйбәт. Нәрсә? Вилнең чирләве дөресмени? Маңкалы малайлар белән чабышып йөри. Эй, Айсылу, балалар ярата бит ул. Аның мина тегеләре дә үз итәләр бит. Элек тә әллә ничек иде инде ул. Казан врачлары караганмы соң? Караганнар, караганнар, караганнар. Авыру түгел дигәннәр. Менә бераз ял итәргә генә кирәк дигәннәр. Әйе, әйе. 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 Апа, Әү, әү. монда нәрсә корып куйдыгыз соң әле? Вил ясады, вил ясап куйды матур иттереп, җиләстә ял итәр өчен ясап куйды матур иттереп, ие, менә. Өйгә сыймый башладымыни? Сезнекеләр шундый инде. Ким абый сыймагач, коттедж дигән йорт салып чыкты. Вил шалаш. Кереп карасам, Әй, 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 тукта инде. Рәхәт икән монда. Җүләр дигән булалар. Итәрсең җүләр. Без ул җүләр. Бер капчык песок өчен бу кызуда чөгендер утап йөрибез. Әй, шул куышта ятып йокларга. Миңа өйләнмәс микән, Вил? Әби әйтә, дәртең кузгалган кияүгә чыгарга кирәк ди. Элек үземнең дә исем китми иде. Хәзер егетләр күрсәм кытыгым килә башлый. Соңгарак калып өлгердең ди әби. Чибәрләндең шул. Элек тә чибәр идем мин. Безнең нәсел чибәр нәсел ди әби. Ул китапларның барысын да Вил укыймы? Укый җаным, укый, укый, укый. Бигрәк күп. Укый, укый. Нургазиз бабай әйтә, җүләр түгел ул ди. Вил үзе дә мин җүләр түгел дип әйтә ди. Соң кем инде үзен җүләр ди? Исерек тә бит мин исерек дими. Сез өшкерүчегә алып барып карагыз, Хәниф апа. Карап торырга чын кеше кебек бит. Ә синең киленең булсаң, ярар иде алаймы, Хәниф апа? Эй, Ким абыйның егет чагына туры килмәгәнмен бит. Бай хатыны гына булып яшәр идем. Туйдым, тирес актарып. Чыннан да чибәр бит мин, әйме? Шалтай-балтай, тиле-миле дигән булалар. Ихаха да михаха дип йөри диләр. Миндәге акыл берәүдә дә юк, беләсең килсә. Әнә, Казанда безнең яшьтәшләр әллә нишләшеп беткән диләр. Керпе Садыйк малае кыз түгел дип сөйләп йөри ди. Менә врачлардан справка алып кайтып, кылый күзенә чәпеп куям әле заразаны. Эй, кызык кына бу кешеләр, ә, Хәниф апа. Үзләренекен күрмиләр, ә кеше ботарасын тикшерәләр. Эй, рәхәтләндем синең белән сөйләшеп, Хәниф апа. Ачуланма инде. Юк, нишләп ачуланыйм инде? Юк. Юк, юк. Мин юк. Тагын бер кереп чыгыйммы соң куышына? Белмим шул инде, белмим. Китим инде. Ярар, ярар, сау бул, сау бул. Күлмәгең бигрәк тә матур булган синең. Былтыр беләнке иләмсез укты бит. Шул бер басмаштан язга чыкты. Шуны алып бер камазга төяп озаттык. Рәхәтләндек акчасына. Әтигә дә, әнигә дә, үземә Казаннан ике күлмәк алып кайттым. Киң итәклеләрен. Берсен хәзер кидем, ә берсен сабан туена. Егетләрнең күзе иң беренче кызлар итәгенә төшә. Егетләр кызлар итәге җиленнән тилерәләр ди. Айсылу, Әу, бүген син җырладыңмы ул? Кайчан? Бая гына. Ә мин гел җырлап йөрим инде ул. Талы, талы, талы бөгелеп тора. Талы, талы, талы бөгелеп тора. Айсылу! Әу, Айсылу. Сиңа безнең вил ошыймы? Нәрсәме? Ошыймы дим. Ник алай дип сорыйсың, Хәниф апа? Кереп йөр син безгә. Нәрсәгә? Вил янына сөйләшеп утырырсыз. Кит әле, нәрсә сөйләшим мин аның белән? Сөйләшкәч, сүз табыла ул, Айсылу. Юк инде, юк, Хәниф апа, мин шумашушныйлардан куркам да. Куркыныч түгел ул, Айсылу. Сабый бала кебек кенә. Савыгырга ярдәм ит, Айсылу, ә. Дөньяны үзгәртәм дип саташа бит. Бәлки менә синең белән сөйләшкәч, Айсылу. Ә. Хәниф апа, мин бит үзем дә дөньяны үзгәртсәң иде дип саташам. Менә мин иң бәхетле хатын булыр идем. Әнә тупырдап торган балалар тудырыр идем. Алайса бер чирләшкә табалар да бүлнистән бүлнискә чабалар. Әнкәй, әнкәй. Ә, улым, ә. Бар әле, бар әле, алып кайт әле дигәне. Ну, Ходаем, нәрсә мине тыңламый. Су буенда ялангач йөри. Йөрсә ни? Казанда су буенда бөтенесе дә ялангач йөри. Көлә торалар. Ходаем, эй, Көләләр, бөтенесе Эй, көлә. Ходаем. Бөтен авыл көлә. Эй, Бар инде, Аллам. бар тиз. Эй, Ходаем. Бар тизрәк. Эй, Ходаем. Бар тизрәк. Эй, Аллам. Эй, Ходаем. Эй, Ходаем. Ой, Ходаем. Эй, Ходаем. Нишлисең син монда? Ярамый менә. Көпә-көндез ясанып киенеп. Ә бүген бит ял көне, Ким абый. Авыл җирендә ял көне юк. Ә мин үземә үзем ял ясадым. Хәнифә апай да безгә килеп йөрде. Нигә? Вил белән сөйләшеп утырырга ди. Шуны. Без бит Вил белән сигезенчегә чаклы бер класста укыган идек. Шуннан. Эй, кызык сиңа, шуннан, шуннан, утырган да шуган. Шуганмы? Ой. Ой. Кил Ахун чокырына. Нәрсәгә? Килгәч әйтермен. Ә кайчан? Кайчан? Ну, егетләр белән кайчан очраша алырсың? Соң, син егет түгел ич. Ну, очрашкач егет булырмын. Ай-яй, ә мин беләм, нигә Ахун чокырына чакырганыңны. Белгәч бик әйбәт. Ә мин әле кыз кеше, Ким абый. Ну, анысы тагы да әйбәтрәк бит. Ага, харап итеп ташлар идең бугай. Ә өйләнсәң, кияүгә чыгасыңмы соң? Соң хатының бар ич. Ну, хатын бит, хатын, хатын, хатын. Хатынны бит аны аерырга да була. Була. Ай, ай, Ә? ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай-яй! Хитрый-митрый, син кем абый? Да. Менә өйләнмәгән булсаң иде ул. Менә шундый куышта ятар идек тә, йоклар идек. Куыш ошыймыни? Эчендә шундый рәхәт кереп чыктым, чыгасы килми. Кем белән карап чыктың? Ә кем белән булсын? Кем ул? Үзем генә. Соң әйдә хәзер икәү карыйк. Әйдәгез соң карыйбыз. Әйдә әле. Әйдә әле. Әйдәгез әле. Так. Ай-яй! Нәрсә эшләячәңне белми дип беләсең әллә? Ну, белгәч бик әйбәт ич инде. Менә әйбәт түгел шул. Ой, бигрәк чибәр инде үзең, ә? Чибәр булмасам, Ахун чокырына чакырмаган булыр идем. Ой, ой. Җибәр! Җибәрәм хәзер. О, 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 о. Ой, тиде. О! Кил Ахун чокырына! Кара әле бу китапларны кем куш? Кем куйды моны? Әйдә, өйгә керәбез, әйдә, чәй эчәбез, әйдә. Әйдә, улым, әйдә. Ой, улым, әйдә. Әйдә, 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 улым, әйдә. Әйдә. Нәрсә булды, улым? Нәрсә булды? Нәрсә булды? Кагылма! Ленин хезмәтләренә әнкәй! Сезнең хакыгыз юк аңа тияргә! Утырма! Утырма! Сабыр, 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 сабыр. Кызма син! Кызма, булды. Булды, булды. Кызма! Булды. Хезмәтләренә. Кара. Кара, энекәш. Кара әле. Мин дә укып карыйм әле. Ленин китапларын. Бәлки мин дә синең кебек булырмын. Югыйсә гел мине бит сүгәсең. Сез минем кебек була алмыйсыз. Ленин хезмәтләрен укысам да. Аны бит баш белән укырга кирәк, корсак белән түгел. Әнкәй, Я, улым. әйтегез бу кешегә китсен бездән. Улым, ул бит синең бер туган абыең, улым. Әйе. Саша! Ә булсын. Бу дөньяда бөтен кешеләр дә бер-берсенә туган, ләкин һәммәсе дә аерым-аерым яши. Кайтсын. Аның үзе бармы? Бар, улым. Аның үзе бар. Ачуланма инде, энекәш. Ну мин бит сине яратам. Яратырга мин сезгә хатын-кыз түгел. Менә әйткәй, әйттем бит. Менә бит әйттем. Менә миңа ышанмыйсың. Бөтен халык көлә. Ә сез бит яратырга сәләтле дә түгелсез. Бер кешене яратыр өчен бөтен кешеләрне дә яратырга кирәк. Ә сез үз-үзегезне генә яратасыз. Ха, сез хәтта үз-үзегезне дә ярата алмыйсыз. Сез үз корсакларыгызны гына яратасыз. Ну, ләкин алар сезнең беркайчан да тулмый. Корсакларыгызны яратасыз ди. Ну корсаксыз да яшәп булмый бит, энекәш. Ну синең дә бит корсагың бар. Синең дә бит ашыйсың килә. Улым, ашыйсың килдеме әллә, улым? Ә, Юк. Килми минем ашыйсым. Ник? Ашыйсым килсә дә, мин бит ашыйсым килгәнгә генә ашыйм. Ә сез корсак тутырыр өчен ашыйсыз. Ләкин алар сезнең беркайчан да тулмый корсакларыгыз. Ярар инде. Килгән саен, әнкәй, ашарга берәр нәрсә бармы дип соранасың. Ярар инде, ярар. Мин начар инде, начар. Ну син дә инде бала-чага янында шыр ялангач йөрмә. Ну бөтен авыл көлә бит. Кем көлә? Ну бөтенесе көлә. Бар, бар. Кая киттең? Качма! Кем көлә? Һа? Улым, Бәлтәңне сала күрмә. Ә бит көлүчеләр үзләренең шәрә икәнлекләрен белмиләр. Чүпрәккә төренгәч алар үзләрен, ә без шәрәләр түгел дип уйлыйлар. Сез шәрәләр. Катлы-катлы туннарга киенсәгез дә мин сезне үтәли күрәм. Ленин да кешеләрне үтәли күргәнме? Ленин. Ленин күргән дә күргән. Ну, кайсы китабында язган? Күрәм дип. Укып күрсәт. Е, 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 укып күрсәт. 38 том. 176 бит. Мы говорим, наша цель достижение социалистического общественного устройства, которое устранит деление человечества на классы, всяческую эксплуатацию человека человеком и одной нации другими нациями. 40 том! 59 бит! Мы хотим добровольного союза наций. Такого союза, который был бы основан на полнейшем доверии, на ясном сознании братского единства, на вполне добровольном сознании. Чтобы управлять, нужно иметь армию закаленных революционеров-коммунистов. Она есть! Она называется партией. Масса должна иметь право сменять их. Масса должна иметь право знать и проверять каждый малый шаг их деятельности, товарищи. Коммунизм один только в состоянии дать демократию, действительно полную. И чем она полнее, тем скорее она станет ненужной, отомрет сама с собой, товарищи. Только коммунизм дает полное неравенство, равенство всех людей. Мы ставим целью равенства уничтожение классов, товарищи! Бу томнарны әтидән калганлыгын беләсең инде син. Әтинең бит аларны ачып та карамаганын беләсеңме? Аларны бит бер генә райком секретарының да укымаганын беләсеңме? Алар наданнар. Алар. Ә син укыган, укыган! Ну, бот буе малайлар белән чабышып йөрисең. Әнкәй, Улым, бар, кайт әле. Бар. Тукта әле. Ял итәсе бар. Тукта әле. Бар, кайт. Менә Минем энекәш белән сөйләшергә теләгем бар. мин сезнең белән сөйләшергә теләмим. Ник? Ленин бит кешеләр белән сөйләшкән. Кешеләр белән сөйләшкән. Сезнең кебекләр белән түгел. Мин шул нәрсә кеше түгелме әллә? Җитте инде сиңа, бар инде. Тукта, Бар, әнкәй! Әнкәй, әйтегез аңа миңа эшләргә комачауламасын. бар, кайт инде, бар. Кайт. Ашарга берәр нәрсә бармы? Бар, бар, бар. Кара аны! Урамга чыгарасы булма! Бар, бар. Минем турыда теләсә нәрсә кычкырып йөри. Ачуланма инде. Ачуы чыга шул. Көне-төне менә чабасың. Рәхмәт әйткән кеше юк, бөтенесе таларга гына тора. Ачуланма, ачуланма. Әтиегез дә шулай чапты да чапты. Вилнең җаена торыбрак сөйләш, улым, зинһар өчен врачлар әйттеләр бит, нервысын чыгарырга ярамый. Үртәмә, бар кайт. Бар, бар, бар кайт. Кайда ашарга? Холодильникта. Әй, сез балалар, бар, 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 кайтып китегез. Барыгыз. Карасыннар гынамы? Карап торырга ул бит теге кино түгел. Ә ул нәрсә яза? Аның сезне бәхетле итәселәре килә. Ул, улларым, барыгыз. Барыгыз, кайтыгыз, кайт. Әниләрегез сагынып беткәндер, бар. Идите. Бар, барыгыз, бар, бар, бар. Бар. Ай Алла. Исәнме, Нургазиз бабай. Шаллама! Күрмисеңмени кеше эшли. Китап уку эшмени? Хи-хи. Кемгә эш, ә кемгә мәзәк? Күп укырга ярамыйдыр аңа. Шуның аркасында бит инде. Нәрсә? Кыз юк, юкны сөйләмә, юкны сөйләмә хәзер. Нәрсә укый икән? Син Владимир Ильич Ленинның теге ни, китабын укыганың бармы? Теге нәрсә дип атала әле ул. Три әллә нәрсә оныттым инде. Укымасам, миңа үземне күземә җиткән. Төт, җиткән ди. Ә син укыдыңмы? Укыды. Мин укымасам да белә. Минем өчен әнә ул укый. Аллага шөкер, мин 8 классны бетердем. Һей, 8 белән генә әллә кая барып булмый хәзер. Монда институт бетереп тә әллә кая бара алмыйлар. Нәрсә булды? Хәниф апа әйтә, Вил янына килеп йөрде. Ни, ни, ни хаҗәткә ди, нигә ди? Менә син килеп йөрсәң, терелә ул ди. Кара әле, булырдай. Бар, бар. Кара әле, кара әле, кара әле. Хатын кыз сихерче бит ул, терелтә дә. Һей, Алла. Син бар әле моннан хәзер. Кара әле, бар әле моннан хәзер, бирәм бер бар. Газиз бабай, нишлисең син, ә? Кая качты? Кая качты әле бу? Тотсам аягы сугып сындырам бит мин хәзер. Ай, егетләр, ничә китеп йөриләр. Кая әле ул? Ах, син аны. Син. Мин, мин. Исәнме, Вил? Кайчан кайттың, Вил? Интересный сорау. Әллә танымыйсың инде, Вил? Таныйм, таныйм, син Айсылу. Айсылу, Айсылу. Без бит синең белән 8-нчегә чаклы бер класста укыган идек. Син алдагы партада утырдың. Ә мин иң артта. Ә, танымыйм. Ничек инде танымыйсың? Бер авылдан. Әле син каникулларга да кайтасың. Мин бит сине күрми идем. Ничек күрәсең инде? Син кем дә, без кем? Син Казанда укыйсың, ә без монда. А! А! Бөтен кешеләр дә тигез булырга тиеш. Кешеләр тигез булмаган җәмгыять кешелек җәмгыяте була алмый. Ә син нәрсә язасың? Аңламыйсың син. А, юк, юк, аларны бик күпләр аңламый. Бүгенге кеше бит үзеннән башка берәүне дә аңларга теләми. Бүгенге кеше үз-үзенә бикләнде. О, ә син бу китапларның барысын да укыдыңмы? Ленин. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ә 15-нче том кайда? А? Куй әле урынына! 15-нче том кайда? Яшердең? Кайтар Ленинның 15-нче томын! Кайтар, кайтар! Ленин турында Кайда? ишеткәнем бар инде! Ленин ул философ, син аны аңлап! Кайтар, кайда яш... Кайда? Ярам, Бу куышны ник ясадым? Шундый матур! ярамый, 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 ярамый. Ә мин аны инде көндез карап чыктым. Юк. Кем рөхсәт итте болай? Хәнифә апа. Вил. Чибәрме мин? Чибәр, чибәр. Чибәр. Син дә бик чибәр. Дөньяда барысы да чагыштырмача. Менә син Эйнштейнны беләсең, белмисең инде. Эйнштейн. Аның чагыштырма теориясе бар. Теория относительности. Менә ул дөньяда бөтенләй икенче яктан өйрәтүче теория. Вил, мин китим инде, ярыймы? А? Да, да. Да. Кайтам инде, Тукта! кайтам. Матур җырлыйсың? Хәнифә апа да әйтте. Минем җырлауны тыңлыйсың икән. Аларны син җырлыйсыңмыни? Мин булмыйча кем булсын? Матур. Матур җырлыйсың. Үзебезгә ярый инде шуны. Ә син китмә. Нәрсә эшлим монда? Җырла. Синең әнә язуың кала бит. Юк. Җырла. Ә син нинди җыр яратасың? Бөтенесен дә яратам бугай. А? Алайса, кил инде. Менә монда утыр. Монда. Ә менә мин мондарак бассам. Ой, юк, юк, анда сиңа ярамый. Ярамый, ярамый, ярамый анда. Ярамый, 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 ярамый. Кул чап. Ник? Артистларны кул чабып каршы алалар. Син артист түгел. Мин җырлагач, артист булам инде. Әгәр дә кул чапмасаң, җырламыйм. Чабам, чабам, чабам. Урманнарда йөрдемне җырлыйммы? Җырла. Кул чап! Ой, дурак. Урманнарда йөрдем, бер ялгызым, баласын җуйган болан эзеннән. Башларым әйләнеп китте кинәт. Эй, ник җылыйсың? Баласын җуйган болан. Табыланың улым баласы табыла, ерак китмәгәндер. ул. Ел җылама, җыр гына ич ул. Табыла, табыла. Хәниф апа, мин кайтыйм инде. Бар, бар, бар. Рәхмәт, бар. Апа, мин аның күзләрен күрдем. Әллә нинди төбе юк күл кебек. Хәниф Рәхмәт, апа. рәхмәт, бар, бар. Сау булыгыз, Хәниф апа. Табыла, улым, табыла, табыла. Матур җырлый. Матур, улым, минем улым матурларны гына ярата шул. Без аның белән бергә укыганбыз икән. Ие шул, улым. Ие, беренче класстан алып бергә укыдыгыз, улым. Мин аны начар хәтерлим. Эй, улым, син бит укыдың да укыдың бит, улым. Әллә мәйтәм, укуларыңны бераз туктатып торасыңмы? Язуыңны да туктатып торсаң, э? Ә минем өчен кем укыр да кем язар? Әнкәй, Э, улым, ни өчен мине чирле диләр? Мин бит авыру түгел. түгел, улым. Түгел. Түгел, улым, түгел. Мине коммунизм тәгълиматларын яклаган өчен эзәрлеклиләр. Коммунизмны утопия диләр. Ә кеше бит утопия белән яшәргә тиеш. Коммунизмны 20, 30, 40 елдан соң да төзеп булмый. Бәлки ул бөтенләй төзелмәс тә, ләкин ул бар. Еракта, бик еракта. Кешеләр аның барлыгына ышанырга тиеш. Менә бит күктә, галәмдә миллион ел барып та барып җитә алмаслык йолдызлар бар. Кешеләр аларга беркайчан да барып җитмәячәкләр, ләкин ул йолдыз бар. Менә шул йолдызны күрү турында хыялланырга тиеш кешеләр. Җмахны да бит берәүнең дә күргәне юк. Ләкин ул юк дип кем әйтә ала? Юк дигән кеше әнкәй. Кеше түгел. Әйдә, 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 Күршеләр сезгә кереп утырырга ярыймы? Товарищи! Матушка! Ә улым, ә улым. Нам бы картошечки! Хәзер, хәзер, хәзер. Ярар, ярар, хәзер. А. Это есть наш последний и решительный вальс. Интернационалом воспрянет род людский. Әйдәгез. Ух ты! Әйе. Менә, улым, әйбәт итеп, матур итеп, бер сөйләшеп утырырга дип кердек бит әле менә. Так. Мондый нәрсә була. Менә башта колхоз диделәр. Аннан ассоциация диделәр. Хәзер инде ниндидер агрофирма дигән нәрсә уйлап чыгарганнар. Крестьянский вопрос. Менә бит, менә бит, җир һаман җир дип атала. Аны бит җирне бит алай мыскылларга ярамый бит инде, кешеләргә ярамый. Менә бит бик кызык бит ул. Менә хатын кызны көчләгән өчен статья бар, ә җирне көчләгән өчен юк. Нәрсә бу? Аңламыйм мин моны. Сез бит Әйе. юридик терминнарны бутыйсыз. Да, нишләп бутыйм? Бутыйсыз. Җир бит ул үзе менә матди нәрсә. Ай, Ай. Матди нәрсә булса да ул бит үзе әхлакый категория. Уйлап карагыз. Кешене җирнең продуктын Да, да, да. сатарга ярамый. Да, да, да. Ә җирне сатарга ярый. Да. Кем уйлап чыгарган бу вәхшилекне? Кем? Мин сездән сорыйм. Кем? Капитализм. Ай, кара әле, улым. Улым, улым. Ул капитализм дигәннәр. Нәрсә инде шул үлгән, үлгән нәрсәне яңадан торгызып газапланырга. Менә. Ну, ну инде капитализм сүзе шәп икән ниндидер башка берәр сүз уйлап чыгып табарга иде бит инде. Бу, бу Ленин да бу мәсьәләдә әзрәк нигене, уйлап бетермәгән. Аның эшен намуслы дәвам иттерүчеләр табылмады. Бар юлым. Кем? Нурәхмәт, синең әтиең. Менә бит балаларына, малайларына нинди матур исемнәр кушкан. Берсе Вил, берсе Ким. Юк, монда нәрсәдер, нәрсәдер монда кечкенә генә бит. Әйләндермә башын. Монда Ленин монда нәрсәнедер уйлап бетермәгән. Беләсеңме? Ә бит ул авылда тумаган. Әгәр дә авылда туса, крестьян эшен карап үсә, ул беләсеңме, Ельцин да җибәрә алмый торган социализм уйлап чыгарыр. Мин бит ни? Син бабай, Ленинга тел тидермә. Тидермим улым. Юк, юк, юк. Җимерелде бит. Җимерелде бит улым. Җимерелгәнне аны төзәтеп була. Була инде. Без, без бит Ленин тәгълиматларына таянып, бүтән юл белән китәрбез. Да. Яшәсен яңартылган социализм! Ура, ура, ура! Ура, ура, ура! Без менә боларны класс буларак юк итмичә көрәшүебездән туктамаячакбыз. Это есть Наш последний и решительный бой. Интернация. Ике туган арасына кергән ярамый. Әнкәй, ник син аны һаман кертәсең? Ник ул тагын биредә? Я, я, сөйләшегез, мин тыңлап кына утырам. Сөйләшмәгез. Сез без сөйләгәннәрне аңлаучы түгел. Ярар, кызма диләр. Мин кызмыйм. Кара әле, ник син кычкырасың әле? Кара, син нигә кычкыра? Кара әле. Кара, кием әле. Җыен. Кара әле, син бар әле. Кая бар? Чыгып кит әле моннан. Һәм Ола. бүтән кереп йөрмә. Гомер буе кеше бутап йөрдең, рәтле эш эшләмәдең. Син, Кем? Мә, җиләк аша. Кем? Мазгаларың Кешеләрне эшләр. өйдән куып чыгаралармыни? Син нәрсә сөйлисең? Бар инде, бар. Миңа бирдең. Бар, чыгып Кара кит әле моны, моннан. кара әле моны. Сиңа, сиңа. Алла. Син бик тузынма әле, кем? Ким күрше? Ник? Әллә аның эшен син кереп эшләдеңме? Кара син әле нәрсә сөйли? Аллага шөкер, колхозыбызда да эшләдек. Эшләдек. Өебездә дә эшләдек. Эшләдек. Менә иштинабыз тутырук грамота кая куеп бетерергә хәл юк. Менә шул грамоталарга хәзер карап утырыгыз. Карыйбыз, Кара әле моны. Кешеләр өйдән куып чыгаралармыни? Син нәрсә? Без Зинһар гафу керербез әле, Хәлифә, бер керербез. Рәхмәт, менә бирде бит, бирде бит. Гафу итегез. Сиңа юк инде икенче тапкыр күреп утырасың. Син- Ярыймы? Әнә, үзең Гафу итегез. чыгып кит безнең өйдән. Тиран. Деспот. Ура! Ура! Кил үтә. Карап-карап торам да, энекәш. Ну, син бит авыру кеше түгел. Ну, дивана түгел бит син егеткә, я? Ә кем сезгә әйтте дивана дип? Ну, нигә дип кайттың син монда? Ә мин кайтмадым, мине кайтардылар. Кемнәр? Синең кебекләр. Кем инде ул минем кебекләр? Ах, халыкны талаучылар. Ә кемне таладым инде мин? Ә каян акча алып салдың ул хан сараен? Нинди акчага сатып алдың ул империалистик буржуй машинасын? Шуның өчен кычкырасыңмыни, карак дип? Ә син? Ну син бизнес дигән нәрсәне беләсеңме, ә? Рәсәйдә андый нәрсә юк. Талаучылар уйлап чыгарылган сүз. Ике ел эчендә бер тиенсез кеше миллиардер була алмый. Кайда инде ул минем миллиардларым? Син бит талаучының белекее генә. Да. Бәлки син хаклыдырсың да. Ә мин беркайчан да ялган сөйләмим. Әйе, әйе. Ленин да гел дөресен генә сөйләгән. Ленин сезнең кебекләрне үтәли күргән. Үтәли. Алайса болай, энекәш. Алыгыз әле кулларыгызны. Энекәш булма. Ярар, тыңла. Энекәш булма. Колагыңа киртләп куй. Әйе, әйе, мин талыймдыр. Ләкин син әйткән халыкны түгел. Мал бүлешү бара Россиядә. Ленин бабай төзегән җәмгыятьтә халыкның талап җыелган миллионы бүлешү бара. Беләсеңме шуны? Ну кем малыдыр, анысы шайтан белгән. Синнән башка бөтенесе талый. Ну нәрсә мин шул чакта карап торыйммы? Ну таланып беткән Россиядә кемнәрнеңдер хезмәтчесе булып калыйммы? Син миннән нәрсә кыл ясарга җыенасыңмы? Юк, брат, мин дивана түгел. Мин үз өлешемне алып калырга телим. Ә инде минем и машиналарны әйтсәң, ну авыл халкының өлеше юк анда. Миңа кадәр талап бетергәннәр инде менә моны. Бит авыл бетмәс өчен алынды бу эшкә. Ну, мал бүлешкәндә бөтенесе дә намуслы була алмый. Менә башта бүлешеп бетерик. Аннары намус турында сөйләшербез. Менә сиңа ияреп Ленинны укырбыз. Укып өлгермәгез. Без сезне фаш итәбез. Ну кем ул сез? Минем, минем кебек уйлаучылар. Эх, энекәш, энекәш. Мин каракка энекәш түгел. Ой, кара, энекәш. Энекәш. Энекәш, энекәш. Дөрес кайтарганнар сине алга. Син әбиеңнең әбәнәге. Башыңны җүләргә салып, абыеңның тишек кесәсендә актарынасың. Ну, әгәр дә син Ленин булсаң, син олигархлар бел олигархларга каршы көрәш. Мужикка монда акыл сатып маташма. Ә мин сезнең белән сөйләшергә теләмим. Мин дә теләмим. Син монда теләсә нәрсә лыгырдап йөрсәң, муеныңны борып ыргытырмын. Монда мин эшләгәнне ашап теләсә нәрсә лыгырдап йөрмә. Нишләтерсең, нишләтерсең? Менә кайтаручылар алып та китәрләр. Кара син аны, симулянт. Укыйсы килмичә монда кайткан да. Мин кайтмадым. Кайттың син. Мин кайтмадым. Мин кайттым. Мин кайтмадым. Улым минем, улым минем, улым миңа тиясең. Мин аңа тими, ул минем турыда теләсә нәрсә кычкырып йөри. Карак, жулик! Ник Миңа син бәйләнәсең. бәйләнмим? Өйрән! Юкмы? Туктыйсың син. Өйрән! Сволочь, паразит. Әнкәй! Әнкәй! Я, нәрсә анда? Нәрсә булсын? Ята бөгәрләнеп. Харап иттең баланы. Харап иттең. Ачуны китерә бит. Менә минем ачуым килгән саен. Бөтенегезне дә изүеннән тотып селкесәм, хәлен белеп торасың бит. Эй, чирләми ул! Белмиләр ди докторлар. Докторлар, врачлар, алар авыруның сәбәбен эзлиләр. Моның сәбәбен белмиләр. Чөнки моның сәбәпчесе син. Син! Күпме әйтә килдем. Уч ти, уч ти, алдыңда утыртма дидем. Авыру түгел ул, ну тормышка яраксыз имгәк. Син нәрсә сөйлисең, ә? Нишләп яраксыз булсын ди ул? Мәктәпне алтын медальгә укып бетерде, университетында бишлегә генә укыды. Унлыга укыса да юк. Ну кемгә кирәк аның Шаулама. уку? Шаулама. Укуыннан ни мәгънә? Ярар, ярар. Һәр укуның да нәтиҗәсе булырга тиеш. Ничә ничә еллар буе каникулга кайтып, аның бит менә ну көрәк тә тотып караганы юк. Гел китап та китап. Аңа бит 20 яшь. Ярар, ярар. Бөтен кешегә дә тирестә казынырга димәгән. Син дә күтәреп ташымыйсың. Соң ул бит әле бәрәңге дә пешереп ашый алмый. Син пешереп ашатасың. Менә әле. син пешереп ашатасың. Шаулама. Бөтен пенсияң аңа китә. Ә миннән күпме? Кызганасыңмыни? Кызганмыйм, кызганмыйм. Аның, аның кара ул нишли? Минем акчаны рәхмәт тә әйтми ашый. Ә мине карак ди. Аның Ленины да шулай булган. Байлар акчасына чит илләрдә типтергән. Аннары байларны себереп түккән. Ярый ла аны ашатучылар, тәхеткә утыртучылар булган. Бер туган абыйсын хурлаучы, теләсә ни сөйләп йөрүче дивана татарны, ну кем ашатсын? Ярар, ярар. Бик күпне беләсең икән. Алай бик күпне белсәң, акчаңны бирмә. Син нәрсә инде? Нәрсә? Тимә аңа! Ярар. Үзеңчә яшә! Аңа тимә! Ярар. Эшкә яраксыз имегәкләрнең генә теле озын була. Нишләргә инде миңа сезнең белән хәзер? Нишләргә? Алып барырга кирәк аны больницага. Авыру икән, дәваласыннар. Юк икән, ну син аны монда яшереп ятасың. Сине кемнән яшереп ятам соң мин монда? Ә мин нишләгәнсең? Менә алып барып больницага салып кайтам мин аны. Салып кына кара. Бигрәк тә остардың. Әнә, җир җылынып та җитмәгән. Менә хәзер салкын җирдә ята ул. Менә салкын тигәч тә, мине гаепләрсез. Куышлар кырып монда уен уйнап ятасыз. Улым, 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 улым. Әйдә әле монда ниндидер тавыш, тавыш ишетелгәндәй булды бит. Хәнифә авазы Бил тавышына да Нәрсә ошаган ул бәлки. Бәлки Нәрсә бил генә булды икән? Әй! Ишетәсең аны? Ишетсәк син, кара әле. Кара әле, Кара әле. Сез чабасыз да кереп Тимә, җитәсез. тимә. Сез чабасыз да кереп җитәсез. Бил бит ул без күршеләр бит аның белән, күршеләр без. Кара әле, Зәйнәп Бану апа. Әйт бу картка. Өендә генә утырсын. Менә үзең картаерсың да өеңдә генә утырырсың, ярыймы? Бар. Күршеләр. Менә, кет. Күршеләр хәл белешеп тора инде, кара син моны нәрсә сөйли? Оятсыз. Әйе. Хәнифә каясың әле? Авазы ишетелгән булды. Ишетелгән кебек тоелды, авазы әһләп. Менә шунда. Менә бу шу шу Бу берәр нәрсә эшләткәндер әле. Шушының аркасында. Бөтен кешене бутап. Кара син әле, бак. Кара син әле. Ай, Хәнифә, эй Хәнифә, Хәнифә, бәлки сен кара әле. монда икәнсең әле. Бик борчылдык. Авазың Болай гына, ишетелгәндәй болай гына. булды. Кимне әйтәм әле, бер дә күрше итми Эй, безне. жарай инде, аның белән кирәкми. Аның да башы әйләнгән. Шулай, шулай, ие, ие. Нургайз абый, Вилнең кәефе юк әле. Шулай мыни? Кәефсезләнеп Эй, тора. балакай, Ай, кара ай, ай. Хәнифә, әллә өйгә кертеп яткырасыңмы соң? Салкын. Көндә салкынга китте. Салкын Әйе, салкында өстәлсә, өст авыру өстенә авыру була. Нишлим соң? Керми бит, Эй, керми. бала чаганың кирелеге. Ай, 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 ай. Әллә әйтәм, үзегез кереп утырыгыз. Әйдә әле, Әйдә. баш, әйдә, әйдә, әйдә. Уңайсыз, без гел генә генә кереп торабыз. Керик әле, керик, керик. Үзегез. Әйдәгез. Мин хәзер мендәр белән юрганны гына алып чыгыйм әле. Хәзер, Иркенләп саклап торабыз үзебез. Әгүзү биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла илаһа иллаллаһ. Кая? Нәрсә утырдың? Бар булыш. Хәнифәгә. Хәзер, хәзер, хәзер. Мендәр юрганнар, ястыклар алып чыгам диде бит. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Әнкәй! Эй, Раббым илаһым. Шушы баланың акыл зиһеннәрен тулы кыл. Бер гөнаһысы юк. Әнкәй! Раббым илаһым. Ярдәмеңнән ташлама. Хәерлесен кыл, Раббым илаһым. Хәерлесен кыл, Раббым илаһым. Кодрәтең киң ярдәмеңнән ташлама, Раббым илаһым. Я Рабби, Раббым илаһым. Раббым илаһым. Ярдәмеңнән ташлама. Я шолпан шагылна, я нур алар я хидми минәл афат. Син нәрсә әби? Әллә Аллаһка ышанасыңмы? Ышанмыйча ярамый ул. Коммунист чагында ышанмаска кушалар иде. Хәзер рөхсәт булгач ничек ышанмыйсың? Ә бит Ленин ышанмаган. Ышанмаган кешене нишләтәсең инде, улым? Һәр кайсыбызга бит аерым-аерым җавап тотасы. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Әллә ул ялгышканмы? Ялгышуы да ихтимал, ул да бит адәм баласы балакаем, әстәгъфируллаһ. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир Нургайз абый, Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Улым Расулуллаһ. уянып, ничек матур итеп утыра әбисе белән. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Без керербез әле анда. Хәзер керәбез. Алла ярдәм Әйдә, итсен. әйдә, әйдә, инде карчык, әйдә, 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 әйдә. Башларым әйләнде үземнең дә. Ой, балакаем, әстәгъфируллаһ. Рәхмәтуллаһ. Башым авырта. Үтә, улым, үтә, үтә. Хәзер басыла, хәзер басыла, улым. Хәзер. Әнкәй. Улым, әллә өйгә кереп ятасыңмы? Ә? Анда йолдызлар юк. Ә? Сөйлә әле миңа әкият. Йолдызлар турында. Ой, Алла. Йолдызлар турында, улым. Мин Әнкәй. бит, улым. Ой, Алла, Ходаем. Әнкәй. Ой, Аллам, улым. Ой, Ходаем. Э, Ничек соң, улым? Ой, Алла, тукта, улым, хәзер, хәзер. Хәзер, улым, хәзер. Хәзер, хәзер. Хәзер, улым, хәзер. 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 Хәзер, улым. Галәм дигән дөньяның нәкъ уртасында күптән күп, бик күп йолдызлар арасында яшәгән ди, матур гына, гүзәл бер йолдыз. Янында йолдызлар булса да, булган ул ялгыз. Бүтән йолдызлар аны күрмиләр икән. Аның йолдыз икәнен дә белмиләр икән. Яктырак та янып караган йолдыз. Барыбер үзен күрсәтә алмаган йолдыз. Күңеле йолдызның сүрелә башлаган һәм ялгыз йолдыз сүнә башлаган. Миллион елдан соң миллионнар үткән һәм ялгыз йолдыз сүнеп тә беткән. Шул чакта гына аны күргәннәр. Янына йолдызлар җыелып килгәннәр. Гафу үтенеп сәлам биргәннәр. Кайгы хәсрәткә батма дигәннәр. Бу хакта айга хәбәр иткәннәр. Кояшның үзенә барып җиткәннәр. Алар гозерен кояш тыңлаган. Сүнгән йолдызның хәлен аңлаган. Мин аны көн дә күрермен дигән. Яктылыгымны бирермен дигән. Ай исә төнен килермен дигән. Йолдыз тирәли йөрермен дигән. Бүтән йолдызлар елмаешканнар. Сүнгән йолдызга ныграк елышканнар. Сүнгән йолдызга исем биргәннәр. Җир исемле син булырсың дигәннәр. Сиңа күңелсез булмасын өчен, күңелсезлектән күңелең тулмасын өчен, сиңа бөек затлар бирәбез дигәннәр. Шуннан соң бу җиргә кешеләр иңгәннәр. Үзең уйлап таптың. Йолдызлар турында кирәк дидең бит, улым. Әнкәй философ ул. Димәк, кешеләр күктән иңдерелгән. Димәк, кешеләрне җир йөзенә йолдызлар бүләк иткән. Димәк, кайдадыр тагын кешеләр яши, димәк, тагын кайдадыр бер сүнгән йолдыз бар. Улым, бик күп сораулар бирмә инде, мин сиңа әкият кенә. Я, як, як, син әкият кенә сөйләмәдең, син галәм һәм тереклек турында лекция сөйләдең. Аллага ышанасың? Андый сораулар бирмә инде, улым. Ә мин беләм. Син ышанасың. Алла! Бу инде менә сез чиста күңеллеләр уйлап чыгарылган гали зат. Кешеләр аны уйлап чыгарганнар. Ләкин ул, әнкәй, кешеләргә карата бер дә мәрхәмәтле түгел. Бәхетсезләр күп бу дөньяда, әнкәй. Соң уйлап чыгарганнар өчен рәхмәт йөзеннән. Алла кешеләргә коммунизм бүләк итсен ие. Улым, оҗмах бар бит, улым. Бар. Әнкәй, аның өчен бит башта үләргә кирәк. Ай, андый сүзләр сөйләшмик әле, улым. Башың басылдымы? Ага. Рәхмәт, әнкәй, син кагылуга башым шундук авыртуыннан туктый. Ә? Нәрсә? Син дә ишетәсең? Җырлый. Күз карашкайларыңның Бу нәрсә әллә мәхәббәт микән? Йөрәк яраларын Мин бит аның нәрсә икәнен белмим. Аның бит ничек әле серле, бөек бер хис диләр. Як, як, як. Ике җенеснең берсенә берсе тартылуында нинди бөеклек булсын, нинди серлелек булсын. Бу бит гап-гади инстинкт. Ә, безнең курста бер кыз миңа мәхәббәт турында сөйли. Мин аны аңламыйм. Димәк, яратмыйсың, улым. Нишләп мин аны яратырга тиеш? Мин аны хөрмәт итәм. Кешеләрне хөрмәт итәргә кирәк. Улым, ул кызның исеме ничек соң? Диана шикелле. Диана. Да, да. Мингалеева Диана. Ә бу җырлый. Нигә бер туктаусыз җырлый? Син тыңласын дип җырлый, улым. Матур, матур җырлый. Улым, ул кызны үзең эзләп бар әле. Нигә? Җырлавын яратасың ич. Бар, улым. Нәрсә? Ага. Әнә, ул үзе монда килә. Исәннәрдәмсез? Хәерле кичләр булсын. Мин синең җырыңны тыңлыйм. Тыңламаска, авылда миннән башка кем җырласын? Исәнмесез, Хәнифә апа. Әйбәт кенә, кая барышың? Әй, гүләйткә чыктым әле. Ярар. Алып китимме Вилне? Белмим шул, улым. Башта сезгә кереп утырыйм әле. Кер, кер, кер. Сездә монда матур, алмагачлар, әнә куыш. Әй, хитрый ул Вил, белә кая әйбәтен. Син минем белән барасыңмы, Вил? Кая? Кая дип йөрибез әле шунда, туда, сюда. Алайса мин өйгә керәм. Ярар. Хәнифә апа. Хәнифә апа, син курыкма инде, мин каян алган шунда китереп куям Вилне. Утыр, Вил! Нигә атлы казак кебек басып торасың? Син бераз гына булса да мине сагынасыңмы соң? Җырлаганыңны көтәм. Җырламасам кирәгем юкмы? Син миңа шундый итеп карыйсың, эт күргән бозау шикелле. Курыкма. Тимим мин сиңа. Мин курыкмыйм. Мә. синең йөргән кызың бармы соң ул Казанда? Ничек ул йөргән? Эй, йөргән кызның ни икәнен белмисеңме әллә? Менә менә белмим. Менә. Шушы яшькә җитепме? Шушы кыяфәт беләнме? Ник кирәк соң ул? Бәтәч, синең әллә кызлар кочаклап караганың да юкмы? Кочаклашуның ни икәнен дә белмисеңме? Нишләп белмәскә инде? Беләм, ләкин кочаклашыр өчен ниндидер сәбәп кирәк бит. Минем сәбәбе булганы юк иде. Моннан икенчедән, минем андый нәрсәләргә вакытым да юк, вакытым кызганыч. Аннан кочакласаң, аны иләнәсе дә бар әле. Менә сиңа мә, кодагый, чиле-пешле йомырка. Әнә абыең кымтырыкларга гына тора. Ә менә ул бызык, алар барысы да бызыклар. Бызыгын бызыктыр да, бызылмыйча да кочаклашырга була ич. Менә мин бызык түгел, ә кочаклашасым килә. Эх, дип уйлыйм, күңелемә ошаган бер егет кысып-кысып кочакласын иде дим. Карап торма миңа алай. Кытыгымны китерәсең. Ә син көлә беләсеңме? Нидән көлим? Нидән дип кызык табасың да көләсең инде аны. Яле, елмаеп күрсәт әле. Нигә? Болай гына. Болай гына елмаймыйлар инде, елмаер өчен ниндидер сәбәп кирәк. Эй, нинди сәбәп? Менә, менә миңа кара да, бу нинди тиле кыз икән дип уйла. Уйла да елмай. Вау! Ау! Син тиле түгел. Ай-яй-яй! Карале, син шундый чибәр икән! Җегетләр чибәр була алмый, кызлар гына чибәр була. Йә инде, йә инде, тагы бер елмаеп кына күрсәт инде, тагы бер генә. Менә синең урында мин булсам, кызларны акылдан шаштырыр идем. Әйдә, кочакла әле син дә. Менә мин синең муеныңнан кочаклыйм, ә син минем билемнән кочаклыйсың. Ай-яй, кулларың көчле икән синең. Укыган кешенең беләге көпшәк була диләр. Мин көн саен зарядка ясыйм шул. Молодец. Минем әле гантельләрем дә бар. Юк, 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 кирәк түгел. Ха? Әйдә, үбешәбез. Ха? Ничек? Инде. Ә менә син бас әле теге алмагач төбенә. Ә менә мин, мин, мин моннан узып барам ди. Мин сине күрмим ди. Син мине күреп аласың да, Айсылу, кая барасың дип сорыйсың. Ә мин әйтәм. Берәр нәрсә әйтәм. Айсылу, Айсылу, кая барасың дип сорыйсың. кая барасың? Ә мин әйтәм. Ну, типа суга барам дим. Ха, интересный җавап. Типа, Юк, Син типасын язма, мин суга барам дип кенә әйтәм, типа. Суга барам. Син әйтәсең, мин сине менә монда көтеп торам дисең. Әле мин сине бик сагындым дип әйтәсең дә, мине кочагыңа аласың. Аласың да үбәсең. Айсылу, кая барасың? Суга барам. Мин сине монда көтеп торам. Мин сине бик сагындым, диясең, кочаклыйсың да үбәсең. Әйдә, кочаклыйсың да үбәсең. Мин киттем! Әйт, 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 әйт. Ник сезгә су кермәгәнмени ул? Эй, сиңа аңлатып торганчы. Кил, болай гына үбешәбез. Юк, юк. Ни? Син шундый чибәр. Чибәр булмыйча, әллә ямьсез кызларны үбәр идеңмени? Эй, теге кылый тәре карап торсын иде. Вил, без хәзер синең белән клубка чыгабыз, ярыймы? Әгәр дә анда Керпе Садыйк малае Кылый Илбрус булса, шул миңа килә башласа, син каршысына чык та, уйди отсюда, диген. Әгәр дә ул китмәсә, син колак төбенә берне яма. Сугышырга ярамый шул. Ә син сугышма, син яма гына. Кешегә сугарга ярамый. Кешегә сугу ул шәхесне кимсетү. Кеше кешене кимсетергә тиеш түгел. Кешеләр тигез булырга тиеш. Әгәр дә мине кимсетсәләр, син карап торырсыңмы? Сине кимсетсәләр, карап торма! Чөнки сине кимсеткән кешенең кеше дип аталырга хакы юк. Әйдә әле! Уйди отсюда! Это есть наш па... Юк! Урманнарда мин йөрдем, ялгызым бер үзем. Баласын җуйган болан эзеннән. Эй, шушының матур итеп җырлавы. Вил, ә син мине кулларыңа күтәр. Ник? Син мине күтәр, ә мин сиңа җырлыйм. Ха. Кулларга. Җырла! Алай җырлап булмый, син, син мине матур итеп күтәр. Ярар, болай гына җырлыйм. Җырлыйм. Җырламыйммы? Алларың булырмын әле, гөлләрең булмасам да. Алларың булырмын әле, гөлләрең булмасам да. Ярларың булырмын әле гомергә булмасам да, ярларың булырмын әле гомергә булмасам да. Алым Жәл түгел сиңа, гөлем, жәл түгел сиңа. Гөлем, жәл. Исәнме? Исәнмесез. Нәрсә болар? Исәнмесез. Бу Исәнмесез. Бу кошның кирәге калмады мәллә хәзер? Инде ничәнче көн өйдә йоклый Нургазиз абый. Нәрсәләр боларның да кирәге калмадымы? Кулына да алмый. Бәйтәм, хатын кыз кулына бер эләксәң, беләсеңме, я бигрәк ни шундый, ай-яй-яй, отчаянный кыз. Бик, бик, үзенә әйләндерер дә куяр, мин әйтәм. Кемне? Ә соң шул инде. Ай, Алла. Аны моны уйлаган юк инде. Сәламәтләнсен генә иде. Беләсең. Менә Аллага шөкер, күзгә күренеп үзгәрә башлады бит. Менә безнең авылда бер ни бар иде, айгыр бар иде. Әйе. Менә шуны бер ир-ат та тыя алмый иде. Мал докторы Нурҗамал шуның муеннан бер генә сыйпый иде. Тегесе куян була да кала иде. Әнкәй, минем гантельләрем кая Ә, минем? улым, гантельләрем хәзер, хәзер улым. Сәм Нургазиз абый. Капчык алганда эләккәндер ул. Нихәл, әби? Исәнме, улым. Эй, улым. Нәрсә булды бу? Нәрсә бу? Нәрсә булсын инде? Нургазиз абый, Аллага шөкер, күзгә күренеп үзгәрә башлады. Аллага шөкер. Мин хәзер Вилне юындырып, чәй генә эчертим инде. Гафу итегез инде. Аллага шөкер, үзгәрә башлады, үзгәрә башлады. Аллага шөкер. Төс керә башлаган егеткә. Нинди төс керсен инде, базда үскән бәрәңге шикелле һаман. Кара әле. Соң нинди төс керсен, менә бу хәтле китапны укып чык. Тәки тартып алды бит теге кыз. Ай-яй-яй. Хәзер бит менә сөйләшер шундый матур сөйләшергә әйбәт иде. Хәзер аралашыр кеше калмады бит авылда. Белмим, кем белән сөйләшергә дә белмим. Менә минем белән Туктале, сөйләшерсең. мин янымда. Менә, менә, әйдә, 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 Мин янымда хәзер. Да? Менә аның резиденциясе. Танышмы? Хоп. Хоп. Ленин шалашы. Әйдәгез, әйдә, узыгыз, уз, уз. Сез бер курста, димәк. Ну да, Татар кызымы? да. Ну, татарча белмисезме? Беләм бик аз, но аңлыйм. Ну, хәзер сөйләшер өчен күп сүз кирәкми. Компьютер заманы. Наверное, а? Бир где, кайда? Там? Нигә күчте? Ну, по-моему, приходит в себе. Сез татарча, мин аңлыйм. Сез аның белән. Нет, просто сокурсники. Ә бүтәннәр килмәде, сез килгәнсез. Как же вам сказать? Да, да. Он какой-то не такой, Да. не как все. Мне кажется, врачи ошиблись. Ошиблись. Уилл как-то по-своему. Со стороны странно выглядит. Да. Но он чистый. Чистой душой. Чистый булуы гына аз шул. Но сегодня это главное качество. Духовная чистота понятие вечное для вечности. Вчера, сегодня, завтра не существуют. Не существуют. Сез аның белән бер-берегезгә охшагансыз. А не очень. Он какой-то отвлеченный, я нет, у меня ум практически. Ну, я очень уважаю вашего брата Виля. Надо же, в такой глухой деревне. Вы меня извините, но я еле-еле нашла. Ну, машинагыз безнең юллардан йөри торган түгел. Да, но ничего, нашла же. Так где же он? Ул өйдә. Ул өйдә ятырга ярата. Ну, мин аны телим күрергә. Татарчагыз матур. Карагыз әле, менә Виликны күргәнче, әйме? Сезгә бер сорау бирергә мөмкинме? Әйдәгез әле. Конечно, почему бы и нет? Ну-ка. Менә сез минем энекәшне бик югары күтәрдегез. Ләкин анардан дөньяга ни файда? Аңламыйм, какой файда? Ну, менә ул укый да укый, менә ул тормышта җайлаша алмый. Ну, не приспособленный. Ул бит ир кеше, аның бит өйләнәсе, гаилә асрыйсы бар. Менә сез, сез аңа кияүгә чыгар идегезме? Әйе. Ну, почему бы и нет? Ну, сез барыгыз да бер төсле! Сез күбрәк рассуждать итәргә яратасыз. Высшая материя. Ну, яшәргә кирәк. Ой, ниндидер черек буын килде бу дөньяга. А что такое черек? Что такое черек? Ну, аморфное поколение. Әтиләр хисабына укып, акыл сатып. А зря вы так думаете. А, нинди машинага утырып килдегез? Үзегез эшләп алдыгызмы? А кто же? Ну, һәрхәлдә үзегез түгел. Ошибаетесь, я работала в Америке. Синме? А кто же? Ничего себе! Приехала. Узнала, что Вилик заболел, вот и килдем. Ну, пойдем к нему. Тукта, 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 тукта. Тукта. Әнкәй! Нәрсә, улым? Әнкәй! Нәрсә, нәрсә? Нәрсә? Менә Вил янына килгән. Вил янына? Әйе. Курсташы, ди. Өйгә керсен. Ой, улым, өй җыештырылмаган бит. Өй җыештырылмаган шул. Исәнмесез. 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 Сейчас. Так, так. Менә бу безнең әнкәй. Еще раз исәнмесез. Рәхмәт. Это чай. Ким? Әйдә яныма. Янымда утырырсың, әйдә. Әйдә. Син нәрсә минем эшем муеннан? Әйдә. Ну, ярар, сау булыгыз. До свидания. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә. Вилик, дорогой! Исәнмесез, Диана. Нашла же я тебя. Таптым. Ну как ты? Яхшы. Вилик, Вилик, а я ни о чем не буду спрашивать. Я же в Америке была почти целый год. Приехала, узнала. А ты такой же милый. Ну вот и встретились. И не о чем говорить. Я... Ну, я хотела писать тебе, но ты же... Америкада ничек? Ну, так живут. А я работала эшләдем. Зато я английский подучила. Ну и как авылда? Яхшы. А ты ничуть не изменился. Изменился инде. А ты что такой грустный-то, а? Мин һәрвакыт шундыйрак бугай. Ну да. Я соскучилась по тебе. Сагындым. Ә менә син уйладыңмы мине? Юктыр. Ну да, конечно, конечно. А все-таки я тебя нашла, Лилик. Рәхмәт. Ну скажи что-нибудь, Вилли. Рәхмәт килүеңә. Улым, кунакны өйгә алып кер. А нет, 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 спасибо. Мин китәм. Ничек китәсең? Чәй эчмичәме? А я спешу. Ашыгам. Ну, Велик, проводи хотя бы до машины. Да, ты изменился. А я-то думала. Кем ул? Бергә укыйлар ди. Ник килгән? Хәлен белергәдер инде бергә укыгач. Нигә бүтәннәр килмәгән? Әнә ул килгән. Каян белим инде, Айсылу. Менә шушында сөйләштеләр дә китте. Нәрсә сөйләштеләр? Тыңламадым. Озак сөйләштеләрме? Юк ла. Алырга килгәндер әле. Юктыр, нишләп алырга килсен? Проводи до машина диде дә киттеләр. Ай, марҗамыни? Юктыр, сау булыгыз диде. Шулышка кердеме? Күрмәдем шул, Айсылу. Проводи машина дигәч, машина белән килгәнмени? Шулайдыр, күрәсең, шулайдыр. Шулайдыр. Күрдеңме, Хәниф апа? Рәшәткә буендагы кычытканнарны. Тәки өйрәттем бит чабарга, ә? Кеше күп аның ялкау гына ул. Ялкау түгел ул, Айсылу. Син белгән эшне белми генә ул. Ничава, ничава, ничава. Өйрәтәм әле мин аны. Әпипәгә биергә. Мин бит сине дә бик яратам, Хәниф апа. Син кешеләр белән сөйләшә беләсең. Вил, сиңа ошаган. Әким абый, дурак. Кичә әйтә, я ничек, минем энекәш белән ди. Син түгел инде, мең тапкыр әйбәтрәк дидем. Мине шалтай-балтайга саный. Я ничек дигәнен аңламый дип белә. Ә Вил ул кызлардан да оялчан. Күренми теләсә кая. Ә теге кыз миннән чибәр түгел. Әй, Хәнифә апа. Сиңа җитми, Айсылу. Кил әле, кил әле яныма. Әйтерсеңдер әле. Йокла инде, йокла инде, йокла. Син моны Вил өчен инде әйме, Хәнифә апа. Юк инде, юк инде. Бер дә борчылма син. Бик әйбәт ул. Күп укыган булса да, әллә ниләр белсә дә, бала кебек уйлавы рәхәт. Йомшак куян баласы кебек ул. Син аның белән Уйнар өчен йөрмә инде. Син нәрсә инде, Хәниф апа? Яратам да ич мин аны! Бәлки, берәр елга академик ял алырсың? Нигә кирәк, мин сәламәт. Улым, сәламәтен, сәламәт. Әнкәй, сөйләштек. Ай, Алла, бигрәк тә киреләр инде. Атагызга ошагансыз. Соң инде бүтәннәр әйткәнгә дә колак салгаларга кирәк бит инде. Үзең илтәсеңме? Илтеп куям. Ярар. Кирәкми. Олы юлдан автобус йөри. Әнкәй, Ә, улым. Ленин томнарын таратма. Эй, улым, нишләп таратыйм инде мин аларны? Әнә бит абый бәйләнә алып китмәсен. Эй, буталды инде шулар белән, энекәш, башлары. Шулар белән, китапларың белән. Китапның вакыты үтми, кешеләр яши белмәгәнгә китап гаепле түгел. Улым, Айсылу турында уйлыйсың. Анысы безнең эш, әллә кая китми. Сезнеке генә түгел. Син укыйсың да укыйсың, ә ул шырнадан. Ну, тиңнәр түгелсез. Хәзер кызыктыр да, бара тора. Айсылуга тимәгез. Ну, мәсьәлә тиюдән түгел. Ярар, үзләре белерләр, сабый балалар түгел. Ярар. Кирләнмә, илтеп куям Казанга. Кирәкми дидем бит. Ну, ярар. Иртәгә күз күрер әле. Әй, әй. Әй, әй, балаларым минем, балаларым, балаларым минем. Онытма әйткәннәрне, ярыймы? Исән сау әйләнеп кайт, ярыймы? Мин бит бөтенесен, туктале, мин яздым бит бөтенесен. Ярар, ярар, исән сау әйләнеп кайт. Бисук алып кайт. Алып бар, кайтам. бар, бар, бар. Бисук алып кайтам. Әйе, әйе. Ә, менә монда икән ич. Улым, улым, кара әле монда бер аңлашылмаган нәрсә килеп чыкты. Нәрсә ул муниципал? Нинди сүз ул? Нургазиз бабай, муниципал түгел инде. Муниципаль, латин сүзе. Ой, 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 нәрсә ул үз идарә белән район үзәге дә үз идарә, авыл үзәге үз идарәнең үз идарәсе булып чыгамы инде ул хәзер? Ә? Фокусниклар. Фокусниклар да. Эй, алай ук түгел инде. Балам газ керде бит. Эй, дөнья рәхәт инде менә, рәхәт. Муниципал. Кем уйлап та, каян табып исемен табалар я Алла. Анысы аның синең белән мин аңламасын өчен. Шулаймы? Әйе, менә бит бәрәңгене дә бәрәңге дисәң, аның бер нәрсәсе дә юк. Шулай. Ә инде менә картофель дисәң, әллә нәрсә кебек тоела. Әйе, менә синдә Нургазиз генә, Нургазиз. Менә әйтеп кара син, муниципаль Нургазиз дип. Күрдеңме? Минем хатын булып, минем хатын бу сүзне әйтә алмый. Ә син әйтә аласыңмы, Хәнифә? Муниципаль. Ба, күрдеңме? Председатель хатыны шул син. Инде шулай. Билнең әнисе. Ә, Ни? Ә күрше әби мине һаман да Вәли дип йөртә. Мутый, баш, баш. Эй, улым, белмәгәннән түгел инде ул, әйтергә теләмәгәннән генә. Кара әле, Вәли, улым. Без чыгып торыйк әле. Ярый, барыгыз, кайтыгыз инде. Аңлашылмаган нәрсә килеп чыкса, Ярый, йөгереп, барыгыз, чабып барыгыз. керер. Шунда ашамый инде шушы. Әйе, әйдә улым, әйдә. Әйдә, әйдә улым, әйдә керәбез. Абау, абау, абау. Син берәр кая барырга җыенган идегезме әллә, улым? Юк. Син Айсылның язмышы турында уйла инде, улым. Әнкәй, мин уйлыйм, уйлыйм. Ул саф күңелле. Табигать баласы бит ул. Исәнмесез, Хәниф апа. Исәнме, Айсылу кызым? Кызым ук димә әле, киленең булмаган. Киленең булгач, миңа кызым диярсең. Ә мин әни диярмен. Привет. Сәлам. Бүген кая барабыз? Төнгә каршы кая барырга җыендыгыз? Ә көндез эш бар, Хәнифә әни. Бүген без урмандагы кара күлнең төбен карыйбыз. Мин кесә фонары алдым. Шуның белән яктыртып төбен карыйбыз. Төпсез диләр, дөрес түгелдер ул. Без бүген бер кая да бармабыз. Бакчабызда гына булырбыз. Алайса, Мин өйгә керим инде. Сау бул, Айсылу. Сау булыгыз, Хәнифә апа. Шулай кирәк. Вил, шулай кирәк дип, әллә ничек итеп әйтеп куйдың, нигә шулай кирәк? Беләсеңме, Айсылу, бүтән вакытта бит гел мин сиңа ияреп йөрим. Ә монда... Моннан, монда син миңа беренче җырладың. Моннан... Исеңдәме, син миңа бер уен өйрәтеп газапланган идең. Мин теге алмагач төбендә торам, дип. Син үтеп барага Аннан булып. үбештекме? Шул уенны уйныйбызмы? Син әйткәч, уйныйбыз инде. Әйдә. Мин китеп барам. Тедеш, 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 тедеш. Айсылу! Әу! Кая барасың? Суга барам. Мин сине монда көтеп торам. Нигә көтәсең, Вил? Типа. Мин сине бик сагындым. Аннан мине кочаклап аласың, шулаймы? Мин дә сине бик сагындым, Вил. Син яратасыңмы мине, Вил? Һа, яратам, әлбәттә. Син мине өзелеп, өзелеп, өзелеп яратам диген. Мин алай ук синең кебек әйтә белмим. Укыган башың белән. Укуның монда ни катнашы бар соң? Укыган кеше матур сүзләр күп белә инде ул. Сиңа матур сүз әйтер өчен уку кирәкми. Ә ни кирәк? Айсылу. Рәхмәт сиңа. Миңа ник рәхмәт? Булганың өчен. Дөньяда синең булганың өчен. Үләм. Матур сүзләр белмим дигән була бит. Айсылу! Чык! Айсылу. Торып бас әле шушында. Җырла! Теге җырыңны. Нигә гел шул җырны җырлатасың? Мин белмим, ул миңа ошый. Тик син моңсуланма, ярыймы? Мин аны хәзер ялгызым дип җырламыйм, ә сине эзлим дим. Урманнарда йөрдем, сине эзләп. Айсылу. Баласын җуйган болан эзе. Мин иртәгә китәм. Кая? Казанга. Укуны дәвам итәргә. Айсылу. Ничек инде әйткәнең юк иде бит. Әйтергә иртәрәк иде. Кызык икән. Ә мин? Син! Мин бит сине ташлап китмим. Ә нишләтеп китәсең соң? Казан ерак түгел, мин шалтыратырмын, кайтырмын, үзең дә килерсең әле. Китмисең! Китәм. Китмисең, Китәм, китмисең, китәм, китәм. китмисең! Мин бит 4нче курсны тәмамлыйм бит инде, имтиханнарны тапшырасым бар. Китмисең. Китмә. Китмә, Вил, китмә! Харап итәләр анда сине! Китмә! Харап итәләр анда сине! Китмә! Харап итәләр анда сине! Китмә! Бәйләнде шул кушка кил. Торса ни булган инде. Әйтмә дә инде, әйтмә дә инде. Үз сүзен әйтергә кирәк. Үзенең сүзен сүз итәсе килә, үз сүзле. Әйе, әйе, үз сүзен. Беләсезме? Менә бит. Ноябрь бетеп килә, һаман кар юк. Салкынайтып җибәрмәсә ярый инде. Анысы салкыннан курыккан юк инде хәзер, Аллага шөкер бит. Эй, газның рәхәтлеге. Җылытып тора инде менә. Газ бит ул җирне җылытмый. Җитмәсә, җир коры көенчә килеп керде. Кар юк шул, кар юк шул. Карале, улыңнан хат хәбәр бармы дигәндәй. Хат язмый бит ул. Эй, балача. Айсылуга язуын яза ди. Әле ул да әйтеп тора, 10 көннән артык килгәне юк ди хатның. Хәниф апа. Әү. Менә хат. Вилдән. Әллә ниләр язып бетергән ул анда. Мин берни дә аңламадым. Әллә нинди революцияләр язган язуы да танырлык. Сабыр, сабыр. Мин нишлим? Сабыр, сабыр, сабыр. О! Ай, туктап ана. Ай, йөрибез. Ай-яй-яй. Ким абый! Бит әле буталма әле аяк астында. Әнкәй, әнкәй, кил әле монда. Әнкәй, кил әле. Мин бит Каз... Ярый, ярый. Мин бит Казанда идем. Соң. Вильны больницага салып кайтты. Әнкәй, тукта инде, Ник? Алып кайтмадың. Алып кайтырлык түгел ул. Кайтмадың. Алып кайтырлык түгел ул. Нигә миннән качып сөйләшәсез? Беләм ич мин. Әйттем бит мин аңа. Әйттем бит мин аңа. Әйттем бит. Әнкәй, әйдә тор әле. Әйдә тор. Әйдә өйгә керәбез инде, әйдә торабыз. Әйдә. Борчылма. Борчылма. Главврач белән сөйләштем. Заведующийны да торып чыктым. Әйдә. Әйдә өйгә керәбез. Әйттем бит, әйттем бит, әйттем бит, мин аңа әйттем бит, әйттем бит, мин аңа әйттем бит, әйттем бит, әйттем бит, мин аңа әйттем бит, әйттем бит, әйттем.